Туйдым diye күрмә тормыштан. Автор Рибина Калимуллина. Башларыңа авырлык килгәндә, туйдым diye күрмә дөньядан. Күтәрә алмаслык хәлләр булыр, сабырлыклар сора Худайдан. Иңнәреңне басса тормыш йөге, күтәрә алмам диеп уйлама. Дөнья булгач, булыр давылы да, ул көннәрне зинһар санама. Бу дөньяда күпме кеше яши, йортсыз, җирсез, туган тумасыз. Газап чигүчеләр әллә күпме, әрнеп елаучылар шамасыз. Син бүген ялгыз түгелсең икән, кием киясеңдер ямаусыз. Япа-ялгыз белән дөнья тулган, алар бу тормышта чарасыз. Күпме гарип, сукыр, телсезләр, кулсыз аяксызлар җитәрлек. Яшәр өчен алар көчләр таба, таза кеше иссе китәрлек. Бер генә минутка син үзеңне куеп кара алар урынына. Ишең, ашың, якыннарың барда, син бәхетле алар кырында. Ни булса да якты дөньялардан, әйтә күрмә бер үк туйдым дип. Һәр көн иртән дуга кыл Худайга. Бүген менә исән тордым дип. Яшә карап тирә ягыңа син. Җивез итеп ал яхшылыкны. Күз яшыңны күрсәтмичә җыла. Йөрәк типсен, сизми вакытны.